мен портрет бойынша бір кем жоқ. Менә малай, әзгенә минем малайга ошаган, 10 яшьлек. Айрат бәләкәй чакта бәләкәй, хәзер метр 80, әзгенә зуррак миннән, әзгенә. Бәсе, может, әзгенә минем кызыма ошагандыр, может быть, әзгенә. Даже монда капчыкта язганмын, ничәнче көнне ясаганмын. Менә ничә прописка, менә бер унлап пропискадыр менә. 1, 2, 5, 4, 5, 6, 7 именно 2 язган ярамас. Илдар Абый Зарипов, аның белән без менә ул үлде 12 елны июнь айында, май айында мен аның йортында булдым, квартирасында без аңа күп сөйләшеп утырдык. Илдар абый моң дип әйтә. Сеннәдән дә моң бер. Ул моң дип әйтә мине исемдә. Ул ята югары, аның по поводу мастерской, и әйтә, менә Роберт Карале моң бармы юкмы? Без аңа шунда чәй эчеп утырайык, сөйләшеп утырайык, алма ашап утырайык инде. Монда киләйек, моңы бармы юкмы дип. Дуслык бар, но ләкин әс кеше, берсе күбесе яратмый. Начар сүз әйтәләр инде. Һәр кеше үзе юлын үзе таба. Үзе ули нәрсәләргә нәрсә эшләмәскә, ничек сатырга сатмаска, нитергә каранышларга, акнышларга үзең үлесең. Аны сиңа беркем дә битми, кишләми. Минем картина миңа ошаса яхшы. Бөтен картинаның общий стиль булырга тиеш бит. Тырышасың, тырышмасаң, ул бар шулай килеп чыга. Кайсыдыр бик зур рәссам 19-нчы мәгастада әйткән инде. Из своего времени не выпрыгнешь. Барыбер сен үзең вакытыңда каласың. Барыбер ничек тырышсаң да, ничек нәрсә уйлап тапмасаң да, барыбер үз вакытыңдакы, менә шушы вакытныкы. Аны бер нәрсә үзгәртеп булмый. Менә мин үзем Суриков институтының укытучысы идем, шушы менә әле хәзердә саналам. Безнең менә миңа 60 яшь була 4 декабрьдә, 5 декабрьдә без урамда калабыз, бөтен коллектив. Ну, башлау шул укудан, аннары мастерскойлар әз. Мин укыдым Чебоксарда. Чебоксарның рәсемнәре әзрәк, ләкин аларның мастерскойлары безнекеннән яхшырак һәм күбрәк. Безнең андай условиялы мастерскойлар бөтенләй юк Казанда. 70-90 метрлы мастерской Казанда просто юк, а аларның бар. Мин беренче тапкыр андай мастерскойга килеп исләрем китте. Керәсең мастерскойга 70 метрлык эшли торган зонасы 70 метр. Обязательно кухня, туалет, бөтенесе эштә. Безнең андай мастерскойлар просто юк Казанда. Безнең мастерской иң зур 40 метр. А чтобы удобство булса, андай мастерской просто юк. Бер ай элекке примерно килде кеше, минем таныш кеше, ул бездә икенче тапкыр бүлмәдә ремонт ясый. Ул минем заслуженный деятель искусств, заслуженный рәссам икәнем белән, то, что мин лауреат российской премии, анда белә. И ул исләре китә. Роберт, син дигән, нигә дип шулай торасың ди, синең йортың иске. Син там, мин укытам, мин доцент, икенче институтта укытам. И сразу не хотел мен акча алам. И көлә кеше.